Тырыш бакчашының эше соң көздә дә җитәрлек. Хаваскер бакчачы Мария Гарәпшина территориясендә җиләк җимеш агачының нинди генә түре юк. Мул уңышы белән һәрвакыт сөендереп торсыннар өчен ул агач куакларны тәрбияләп карап торырга тырыша. Обрезаем в ноябре плодовые деревья. Плодовые деревья обрезаются с помощью двух способов. Это частичная обрезка и санитарная обрезка. Санитарную обрезку лучше делать осенью, а такую омолаживающую обрезку лучше делать в весенний период. Агач кәүсәләрен гөмбәчекләрдән, мүк һәм корыган кайрылардан чистартырга киңәш ителә. Ә корыган һәм авыру ботакларны кисеп алырга кирәк. Аларны кисүнең дә үз тәртибе бар. Лучше убрать эту ветку двумя способами. Либо полностью на кольцо мы убираем, либо убираем половину. Потому что вот эта ветка, в принципе, может быть еще плодоносящей. Я решила убрать все-таки так. Убираем на кольцо. Әмнә виноградны тотрыклы түбән температура башлангач кына капларга киңәш итә бакчачы. Көннәр җылы тору сәбәпле капланган сабакларда төрле авырулар барлыкка килергә мөмкин. Все укрывают по-разному. Но самые основные способы для укрытия винограда, это, конечно же, лучше всего подойдет для укрытия винограда лапник. Лапник – это любое хвойное растение, которое, во-первых, защищает растение от воздействия окружающей среды, то есть низких температур. Во-вторых, помогает защите от грызунов. Оставляем только те ветки, которые растут наверх. Также нужно укорачивать скелетную ветку на где-то треть. То есть оставлять 3-4 почки наверх. Эфир майлары булмаган кипкән каен яфраклары виноградны кышка каплау өчен бер дигән материал. Мария Гарәпшина аларны алдан хәстәрләп куя. Агач куаклар белән бер рәттән октябрь-ноябрь айларында күп еллык чәчәкләрне дә кышка әзерли башлыйлар. Делаю примерно все на одном расстоянии, сильно коротко я не режу. Также убираем все ветки, которые тоньше где-то 7 мм. Розаларның кайбер төрләрен сабаган җирдән 50 см калдырып кисәләр. Өлгереп җитешмәгән яшь ботакларын да кисеп ташларга кирәк. Һәм өстенә туфрак өяргә киңәш ителә. Адилә Бөрханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.